Хамит ағай, нисек һин артист булып киттең дип еш кына һорай торганнар. Мин күп гаиләле семьяда туганмын. 16 бала үстек. 10 апайым бар иде, 6 агайым. Бына ошо семьяла мин 15-нче бала булып дөньяга тудым. Күз алдына килтерергә мөмкин. Мин бала буларак ошо семьяла ниндәй тәрбия күреп үткәнмен. Заманында мин бик увлекаться иттем. Техника белән дә, фотография белән дә увлекаться иттем. Минең ниндәйдер шундай хәләтем дип әйтә алмаем, кызыксыну бар иде. Күрәһең, шуларның барыһы ла миңа сәнгать юлын хайларга ярдәм иткәндер дип уйлайм мин хәзерге вакытта. Чөнки мин белгәндән башлап минең апайдарым матур йырлайлар иде. Атайым одан көйләрдә йырланы. Инәем шулай ук одан көйләрдә йырланы. Мәҗлесләрдә атайым матур итеп йырлап, мәҗлесте асып җибәрер иде. İspat. Bunda ispat ite yok. Uydan çıkargan belelerden şıkkın bulağa yapara. Bilip kena, kul yoğahın bey. Lan, yavrum. Lan, iyi biliriz. Para hinonu nime uylap yürügen ha? Neme, fitne çıkarmak bulak mı? Barıp sıkma. Kuru etken okşamanı mı bey ha? Alıp gidelim öden. Aşık baydırı bu. İlgen döşen diye bakın. Taşlara yarıp varılıp yürüden keybik şevağa küslü gayretinden kulkanındı büyük yarlarına koğahın yürüden kuptu kürgen kuptu kisirgen Был Ахун Малаят юлы. Район үдәге бездән 20 сакрым. Мин 8-нче, 9-нчы, 10-нчы классларда ошо район үдәгенә йөреп укыдым. Юл газабы, гүр газабы дидер. Юл газаптарының барысын да татыным. Аякта сабата, кыш көнелә аякка сабатаның ултыраган халам халып киеп алаһың да, еңел, әйдә, тып. Малайга тиклем 4 сәгать бара торгайным. 4 сәгать. Ул заманда автобуслар йөрмәй, ат юллары беркем дә ултыртмай һиңә атка арбага. Велосипед дигән нәмә юк. Аны алырлык мөмкинлек тә юк. Ана шундай условияларда мин 3 ел Малаятта йөреп укыдым. Воскресенье китәһең, якшәмбе көн. Шәмбе көн дәрестән һуң кайтып китәһең. Мин кайтканда инде әсәй мине кайтырга көтеп, атның арасында нәмә бешереп куйган булса, шул ашын да югалтмайса, ул вакытта һавыткыч юк. Бөгәрепкә төшереп, шул ашта хаклап утырган. Мин кайту менән шундук елатып бирермен ашарга дип. Ул замандарда ул асфальт юлларда булмады. Ничек кенә булмаһын, ул вакытта общежитие юк, интернат юк. Гел әбидәрдәме, кайда квартирада яшәйек. Шулай да 10 класста биттек. Барысын да һөйләп бетереп булмай. Hem tapanda şu bula indi. Bir günde tuğan bit. Bizim razıysa 2 saat ayırmaya gına. Ben erten tuğanmın, Marat günde tuğan. Tasmara молодец. Dünya görüp, dünya yürüp Tasmara nakaniста ağılımıza kayıttı. Avuldan beyuhsi hali var. Abid kostum, oynalı. Ninde köy oynayıp prayım demeyin. Karabeyde oynayıp turgaylar.
Өфөгә тайып ебәрде, я хирург был, я инженер был дине. Урамда минең авылдашларым сораны. Нигә һин театральныйга бирмәйең? Бына театр сәнгатенә экзамен бара. Батырсалык итеп бардым. Ишекте шыкылдатып, асып кердем. Керһәм, өстәл артта олы гына бер агай ултыра, юан гына. Исәнлек һаулык караштым да, шунан агай дине. Я кустым, не йомыш дине. Мәйтәм шулай, монда сәнгать институтына экзамен бар икән. Шуңа күренергә килдем дине инде. Иртәгә 11-дә безнең монда комиссия эшләй. Ниндәй шигырьләр беләһең, башнялар беләһеңме? Шуларда истеңә төшер, кил күренерһең диләр инде. Шуннан кил тигәсендә. Мәктәптә белгән шигырьләр бар иде, мәктәптә белгән башнялар бар иде. Крыловтың теге «Свинья под дубом» дигән башнян хәтерләйдем башкорса. Шуларда хәтергә төшереп иртән килдем. Мине сәхнә күк бәләкәй генә сәхнәгә сыгаралар да, бастырдылар, һөйләттеләр, тыңландылар. Хәзер этюд эшләйин диләр. Этюдтың нәмә икәнен белмәйм. Аны нәмә була икән, тәүлем беренче тапкыр ишетәм. Шуннан сәхнәгә менеп, килеп кергән булдым. Эштән кайтайм да яна өстендә һалып ташланым. Кулларда юган булдым да. Шуннан өстәл янында теге сәйсәргә әзерләнәм бит инде. Өстәл янында килһәм, өстәлдә конверт ята. Конвертты алдым. Шуннан йыртып асып караным да укыйм. Шуннан көлеп ебәрдем инде. Яна мине кабул иткәннәр. Шуннан стоп, етте аңлашылды диләр. Этюд дигән менә шул булды минем өчен. Экзаменда кабул иттеләр, сакырып алдылар да әйттеләр. Һине Мәскәүгә укырга сәнгать институтына ибәрәбез. Кайтып атайыма был ситуацияларда һөйләп бирдем, шундай хәлләрдә. Атайым бер сүз дә әйтмәде. Матур гына әйтеп, ярый улым, үзең хәл иткәнһеңдер инде дине. 25-дә елып августың Мәскәүгә сыгып киттек. Мәскәүгә барып, общежитиегә урынлашып, шуннан укулар башланды. 5 ел укып, бөтен Мәскәү театрлары белән танышып, безгә бөтен театрларга буш индерәләр иде. Без буш вакытларыбызны ысын сәнгать әһелләрен күреп үстек. Олы профессор безне укыткан Бибиков Борис Владимирович, Сталин премия лауреаты, аның катыны Пыжова Ольга Ивановна, шулай ук Сталин премия лауреаты. Ул инде Станиславский менән бергә уйнаган актриса, бөек актриса. Улар шулай ук параллельно в ГИКта дәресләр алып баралар. Безне в ГИКка алып баралар иде, таныштыралар иде в ГИК белән. Ул таныштыруларда кирәк булган күрәһең. Монда без барбыз да дип әйтерлек. Монда мин генә юк, мин фотога төшергәнмен. Булар барыла мин төшергән фотолар. Уш арруга. Әйдәгез! Заводсыз-заводскига кайтып унда безгә файда юк. Алыгыз мине. Алыгыз, барайбы. Әйдә! Әйдә, мәркә. Курман булабыз, әйдә. Әйдә, егет. 5 ел укынык Мәскәүдә. Укыган дәврдә без еш кына Мосфильмгә йөрийник. Безне массовкала катнаштыралар иде. Хәтеремдә калган Салтанат дигән бер фильм. Шулай ук Карнавальная ночь. Мир Абдразаков, минең ягын дусым. Студент хурпаларын бергә эштек, бергә күрдек. Менә хатта бергә төшкән фотобыз да бар. Укып кайткач инде театрда эшләй башлаганда, Мир Абдразаков хыялланды кино турында.
һәм байтак кына фильмдар эшләүгә өлгерде ул. Минең менән эшләгән художественный фильм «Өмет» Атай Имаевның сценарийы буенча Фәйзи агай карт образын уйнаны. Ә мин инде Роза Каримова менән яшьтәр образын уйнанык. Сәбәбен табырбыз әле. Капыл мөһим эш килеп сыкты, я булмаһа авырып киттек. Котлау телеграммаһына ебәрәйек тә. Уңайыз булмасмы? Булма. Инде минең әсәйде беләһең. Әсәйдәр гомумән үпкәләмәйдәр улар. Агай менән һеңлем уның янында буласаклар бит. Хәзер почтага инәйек тә. Һуңнан Әмир байтак кына халык легендаларына арналган фильмдар эшләнә. Халкым һагышы. Һуңнан туй сәхнәһен, невеста сәхнәләрен ошо спектакльләргә бездә сакырды. Һуңнан узын 3 сериялы фильмдар эшләнә. Мына атайыңдың ук ярактары. Бұл заман, ауыр заман, ер ишетә, таш күрә. Ышанырга ярай хәзер ни бары айга көнгә. Ни яхшы, тау яхшы. Каты сырды хаклау өчен якты көндән төн яхшы. Зур эштәрдән Мосфильм төшергән фильм Алтын атта Хавайлы. Онда инде безнең байтак артистлар Академ театрдан, мин анда карт бабай ролен уйнаным. Ты рожден, чтоб сокрушить царство зла, но час расплаты еще не пришел. Скачи прежде ты к красавице Ай. С нею ты станешь в 10 раз сильнее. Благодарю, отец. Журавлев дигән режиссер иде, бик опытлы, тәҗрибәле режиссер. Һәм ул фильм бик популяр фильмга әйләнде. Ул фильм теге синхронный плоский экранда түгел, ашки менән карый торган фильм була торган. Стерео фильм иде. Яңгыса фильм булды, бик матур эшләнгән. Шуннан безнең Башкортстан киностудияһы төшерде. Булат Йосипов төшерде. Авыл өстендә яйгыр дигән. Зур художестволы фильм. Абдулай бабай, на улице, күрмәдеңме? Курбаны бит әле улам, курбаны. Менә шулай байтак фильмдар эшләргә язды миңа. Әле фильмдар эшләйләр, әле лә фильмдар эшләнә, әле улар эшләнеп бетмәгәндер әле. Дәвам итәләр. Насыйп булһа, ул фильмдәрне күрергә мөмкин булыр. Мына Шамил Рахматуллин, аның знаменитый роле дипломы спектаклендә. Гибель надежды спектаклендә бухгалтерда уйнайын ул. Шамил менән күп уйнанык. Якын дусым булды ул. Нигәләр минең белән уртак тел таба белде ул. Без башкортча укыдык бит. Безнең менән хатта Багунан башкорт укытучысы җибәрделәр. Баязедов Абдулла Набилович. Ул безне только башкортча укытты. Башкортча диктатлар яздырды. Телләрне төзәтеп утырды, яңгыл сөйләшәк. Ә инде профессорлар башкорт телен аңламайлар бит инде. Аңламаһалар да чон бармушит на сцене. Чон бармушит, объясните инде. Шәм без аңлатып бирәбез уга. Вот такой, ниндәйдер бер спектакльдән инде ул. Шән Борис Владимирович аңлатып бирә. Дорогой мой, у меня из газет и редакции 115 хат бар. Вот так надо говорить. А ты бормочешь, кто тебя поймет на сцене. Менә шулай итеп Борис Владимирович өйрәтәйне башкорса. Ул хаңнан үделә безгә реплика бирә башланы. Сәхнәләрдә без иногда онытып китәбез. Ул реплика биреп җибәрә.
Настолькалар яттан уже беләләр ине. Ничәмә телдә алар укыткан профессорлар бит. Еңел булмады безгә. Шунда Зәйтүн апай яшьләрнең аңлашылмай сөйләгән сүзләре дип әйтәйне. Татар сөйләшәйне ул. Тормышта сәхнәлә татар сөйләшмәне ул. Аптырап инде, ничек улай? Тавышы гөрләп тора, кычкырып сөйләшәбез. Аңлашылмай телдән безне укыта башлады ул. Ну, тора-бара аңланык без. Хикмәт кычкырып сөйләшүдә түгел икән. Русча әйтмешләй, посыл дигән нәмә кирәк икән ул сәхнәдән сөйләшкән кешегә. Һинең әйткән һүзең бышылдап кына әйтһәң иң һуңгы рәткә ишетелергә тиеш. Менә Борис Владимировичның әйткән өйрәтүе шуны талап иткән. Опера театрында башта эшләгәндә без уны аңламаганбыз. Без кычкырып әйтәбез, опера театры менә яңгырай бит ул. Тавыш яңгырауга китә. Посыл дигән нәмә юк. Бер заман театрда шундай болезнь дип әйтәм, синдром. Яңгы укып кайткан режиссерлар безгә миңа һүз мөһим түгел, миңа һезнең сәхнәдә дөрес яшәүегез кирәк дип әйтә башладылар. Без дөрес яшәй башладык. Залдан кычкыра башладылар. Һүзең аңлашылмай, һүзең аңлашылмай дип кычкыра башладылар. Менә шул заманда булып алды. Хәзер инде Аллага шөкер, ул да үтеп китте. Һүзгә әһәмият бирә башлады яшьләр. 20 баланан 13 кеше театрда эштә калдык. Башкорт академия драма театрында. Безне кайтып керү менән кушкыллап каршы алдылар. Кайгыны апай ысрахала, безне кысаклап алыр ине. Кайгыны агай ысрахала, безне кысаклап сөйләшерләр ине. Безгә кирәкле алмаш буын итеп алар кабул иттеләр. Безне берәм-берәм спектакльләргә индереп җибәрделәр. Тәүге спектакльләр минең ул кайтты спектакльдә Арслан агай Мәбәрәков белән уйнавым булды. Арслан агай Мәбәрәков минең атаем, мин уның улы. Ул спектакль Ангамат Напаевтың халык кабул итте. Чөнки спектакль хикмәткә менән бик актуаль иде. Ундагы уйнаган Бәдер апай Юсупова, Гатагай Арсланов, Таңһылу апай Рашитова, аларның уйындары искиткес булды. Яшьләрдән Шамил Рахматуллин, Дарига Файзуллина, Зенира Атнабаева. Был уен спектакль минең әлелә минең күз алдымда. Шул тиклем ул заманса булды. Ул вакытта без укыган школа театрда яшәй иде. Йыр бетмәне бит, аның дәвамы бар ди. Тыңлап бетерде инде. Авылларда йындыз, аһай нисәйкән. Нисәй ханахаңдай күсәйкән. Ир-егет кайдарды, аһай ириткән. Яхшы аткай менәне һәйбәт бисәйкән. Рәхмәт. Мәҗлестә ошо йөрү була торган. Мәскәүдән без 5 диплом спектакль алып кайттык. Һәм беренче танышуу артистлар белән, тамашачылар белән Луначарский паркында булды. Летний театр. Сәхнәһе зур, балконнары зур аның. Ошында
Безне кабул итте Өфе тамашасы. Шулай итеп, берәм-берәм без күп спектакльләргә инеп киттек. Унан башланды гастрольдәр. 3 ай гастрольгә сыгып китә инек. Урал аръягы районнарында 3 ай гастрольләрдә йөреп кайта инек. Яшь йөрәктәр спектакле. Ул заманда опера балет театрында эшләйдек без. Шул спектакльгә билет еткерә алмайдар иде, халык урамда билет һорап йөри иде. Режиссерлар Валерий Гайгалимов, Шәүрә Мусина Муртазина бер артлы спектакльләр куйды. Ангам Атнабаевның спектакльләре бик гөрләп барды. Нәҗип агай Асанбаевның спектакльләре гөрләп барды. Шуны һанап китмәм мөмкин түгел. Кызыл Паша спектакле. Бұл спектакльдә Сирияга фестивальгә алып бардылар. Әйе, дәүләт менән идара итү еңел түгел. Тақсир, ишеткәнһегездер инде, тахет варисе Ахмәт кайтты бит. Режиссер Лик Валеев эшләне. Онда ниндәй актерлар алды бит ул. Король ролендә Хөсәен агай Кудашев. Корольдә шул тиклем уңышлы уйнаны ул. Шул тиклем гарәптәр яраттылар. Икенче көнен гостиницаның фойеһында Хөсәен агай көндән буе итеп әйтерлек журналистлар белән сорашты. Журналистлар газетаның, телевидениянан, радионан һәм кинонан. Хөсәен агай хатта ул гарәпчә яза иде. Гарәпчә язып уларга интервью биреп утырды. Шул тиклем уны яраттылар димәк. Оны ысын Йемен король итеп кабул иттеләр. Хөсәен агай мәрхүмкә әйткән булды: "Егетләр, моны иртәгә газеталарын онытмагыз, күрәрһегез минем турала", дип һөйләгән булды мәрхүмкә. Мин анда сит ил эшләр министры Абубакир, Карим Хакимов ролендә Ахтам Абушахманов. Тел менән генә әйтеп аңлатуы авыр. Ул спектакльдә карарга кирәк. Ул спектакль генә булып калманы, ул фильм спектакль итеп эшләнеләр. Һәм Мәскәү гастролендә бик уңыш белән барды, һәм ул спектакльгә государственный премия бирделәр. Фильм спектакль 22 гарәп илләре атып алган. Бұл туралы Нәҗип агай Асанбаев уйды һөйләне. Менә ошондай уңышлы спектакльләрнең бере булды Кызыл Паша. Кулгалыгыз, иблистә. Тәхсир. Алыгыз. Хадиса! Бата был минем яшьлек дусым. Кичтәрен авылдан тыныш вакытында ошо баянымда кулыма алыр идем. Эскәмия сыгып утырыр идем ошонда. Авыл тыныш, бернинди тавыштан юк. Авыл йоклай алулар. Яшьтәр бәлки йокламайдыр да, бәлки йоклайдыр да. Шулай баянды кулга алып, уйнап бибәреп күңелемдә тынычландыра идем. Каршылагы авыл, үзе бер экзотика ул. Хайран кала идем. Кем булды икән аның беренче булып ошо авылга килеп утырган кеше? Табигатьтең ниндәй матур урынын хайлап алган бит. Карата ул декорация менә ул. Ничек кенә булып худылып киткән бит ул. Астынан йөридән, тулы һаулы йөридән.
Hayran kalayım min şu tabiatın şu hırlığına. Әйді яйдың ауыл сайында. Ошы нұрға тағыла нұр істеп, түп түңірек ай. Дуар ине міне ашында. И қаратау бойлап міне әкіреңіне түнді яқлытып міне шылай келер ине. Ошы маяқ тауына тігіліп. Хәтерлейм мен оқырға кеткенсе әлі колхоз заманында ошы аряқта иген сәселер ине. Igen оңайыны. Шында лабагрейка менен иген урып, күлтә тедіп қоялар ине. Теділіп күлтәләр ултыра ине. Шул күлтәләрді біз яштар ай яқлығында сығып, арба менен, ат менен ташып, эскерткә қоя ине. Әлік шулай эшләйдәр ине. Ейкені шул күлтәләрді эскерткәргә тедіп қоялар инелә. Көдіге табан башқа ауыр бесен іштері біткәс, ұшы күлтәні ипләп кіні хуғалар еді. Ашлық хуғалар еді. Сауысын дейбет, ана. Сауғылар мотор. Сауысы мотор. Үрлетіп бесен сатқан сақтар бар еді. Қара ипер деген спектакль бар еді. Спектакль башланып кеткенде, яштар, егіттер, бесен сапқандар да тоқтағандар. Шында ерлашалар. Саң-саң итті салғы таушы, қыздар бәлке тыңлайдыр, шындай хитлер бар. Тыңлайдыр да, ерлайдыр да, мұхаббәттен ойлайдыр деп. Шындай ердар бұла тұрғайды. Шул вақытта енді менің көйдалдыма келіп бафа енді. Бесен сапқандар, салғы янығандар. Ярар, ішке егіттер, ішке. Екі инейден 16 бала ошы йыртта өткен біз. Олы инейімден 6 бала. Олы инейімді мененден хәтерләмейім. Қалған балаларымдың барында менің инейім қараған. Бір әсейге ол балаларды қарау еңіл болмағандыр деп ойлайым мен. Менің инейім күні түні ұлтырғанын хәтерләмейім. Ол хайырларында хауды, малторларында қараны, қол іштерінде ішләні, барғында енейім ішләні. Бұна шунһыд яшап болмаған, көрәһің ол дәуірде. Шунһыд яшап болмаған. Атайымдың кешеліклілігі, ұшы 10 баланы нинди ауыр елдардала аслықтан өткермей, тәрбиелеп, ашатып, ісіріп, итен алып қала. Zamanında 10 apayım, 10 yerden buldu. Ana ışı yerge apayım sakırıp alır indi. Sakırıp alıp balaların sen yalan uğru Karatauğa sığıp 2 hektarda sıvırtının mabel tıvatağa şol yerde sakır birilerin atayıma. Atayım odak yaşanı. Hiken higid yaşka tikilim yaşanı. Ben higid yedi hiken higidin seyilde tuğan. 1976 yılda vafat buldu. Әсейім 71 yaşta vafat buldu. Zübeyle ineyim. Onun ölümü bek oyanıslı buldu, tragичный buldu. Tramvay yolun sığıp ketip barganda, tramvayda kütmegender. Kudagay yoldan sığıp ketken, ineyim sığıp ülgürmegen, tramvay kelip, mening ineyimdi kelip түртіп yıkkan hem tapağan. Әсейім нық емгені geyni. Мына шундай трагичный өлімінен өлесейім. Әсейімді алып қайттық, мұнда ауылға алып қайтып көмдік. Қазір Аллаға шүкір, барбызда бір табынға ел алмайбыз. Yürüyden boyunda her yayden 3-sü şembesinde yürüyden boyunda atayımdın balıkka yürügen töbeginde yayılabız. Бұл төбәкте тұрналар төбәгі төбектелер.
Бик матур бер елда театрдан 9 кеше эштән киттек. Минең театрдан китү бөтенләй сәнгать юлыннан китү түгел инде ул. Мин телевидениегә эшкә күчтем. Телевидениегә режиссер итеп алдылар, музыкальный редакцияга. Һәм минең анда бөтенләй яңа дәвр эш башланды. Шул ук эш, шул ук актер эше, шул ук актер осталыгы. Ошо 5 ел гомер минең телевидениегә бушка үтмәне. Ләкин бердән-бер эшләп йөргән дәврдә Илшат Ямагулов килделәр. Хәмит Стәрлетамакта башкорт театры асыла диде. Һин безгә кирәкһең диде. Һәм дәртләнеп Стәрлетамакка эшкә киттем мин. Матур репертуар төзеп алдык. 5 ел эчендә без уже зур гастрольләр эшләй башладык. Өфөгә гастрольгә килдек. 10 көн Нефтяник театрында аншлаг менән үттек. Шиләбегә бардык. Унда гастрольләр үтте. Академ театр бит был дип торып калдылар безне. Шуннан бардык без Санкт-Петербургка. Унда гастроль бик матур үтте. Шулай ук без Казан калаһына гастрольгә бардык. Унда ла шулай ук безнең гастрольләр бик матур үтте. Шулай итеп Стәрлетамакта 6 ел гомер минең иҗади эш менән мәшгуль булу башланды. Шул ук вакытта мин Стәрлетамактың культура техникумында ла сценический фехтование дәресен алып бардым. Параллельно башкорт теленнән дә укыттым мин. Егетләр белән һөйләшкәндә инде, дуслар белән һөйләшкәндә инде һәр вакытта әйтеп барамын. Моны Хәмит агайдан мәйтәм үрнәк алырга кирәк. Моны ул ысын һүз белән әйткәндә джентльмен. Режиссер күк кенә түгел, бездә сәхнәгә инде ул педагог күк. Моны рольгә карата, образга карата инде моны бездә көйләй белде инде. Һәм иң мөһиме Хәмит агайдан мин сәхнәлә мөхәббәт уйнарга өйрәндем. Һәм ул мине моны шул мөхәббәтте уйнарга өйрәтте ул. Бына Хәмит агай сәхнәгә сыкка, ул сәхнәне бирәй торгайны. Бу ихана сибәрлеге менән, фикер йөртү менән, иске дөньяһын күрһәтә белү менән. Улар ардаклы актерлар әлбәттә. Бына Илшат агай да шулай була торгайны. Көндә спектакльләр уйнанык, репетициялар. Һәм шулай ук Стәрлетамакта яшь йөрәктәр спектаклендә куйдым. Бердән-бер матур гына эшләп йөргәндә телефон шалтырай. Өфөнән Гөлли Мөбарәкова шалтырата. Хәмит, һин кайт, театрга һин кирәкһең дине. Һәм кайту көненнән үк кайтып китмәстән алда ук репетициялар башланды. Аты бардың дәрте бар спектакле Наил Гаитбаевтың. Аздан Натаргулов куйды. Хайданның Абдулата. Хайда бугул. Azatımda hıngırdığı. Yanımdı. Yolkum olsa. Babacığım, babacığım. Min sana turuyla panik bilem. Hadir Abdulat'ın bükrengi. Ama yok. Ошо спектакльдә гитис бүткән артистлар катнаштык. Гөлли Мөбарәкова, Зенира Атнабаева, Шамил Рахматуллин һәм мин. Һәм шул тиклем уңышлы килеп сыкты ул спектакль. Бер коллектив, бер-беребезне аңлаган коллектив труппа бит инде. Ошо спектакльдең уңышлыгы күрһәтеп торды. Менә бүгенге көнгә тикелем. 16 ел сәхнәнән төшмәенчә ошо спектакль Башкорт академия драма театрында барды. Мистер Макмерфи. Бұл хатта Я посмотрела на фотографии, и мне показалось, что вот именно это интеллигентное лицо
нужно попробовать на эту роль в спектакле Good Morning Kenneth. У нас была одна репетиция, мы сели за стол, читка. Митагай просто чудо, он просто чудо. Вот, это такой галантный, интеллигентный мужчина, и таким он у нас был в спектакле. Он был трогательный, в то же время живущий надеждой, что бывшими надеждами, что что-то должно было случиться, измениться в его жизни, но жизнь прошла, и ничего не изменишь. И эту линию он замечательно тянул. Мой учитель, приехав на спектакль, Вячеслав Васильевич Долгачев, сказал, что вот этот артист ничего не играл, с ним все происходило, и он был самый живой на сцене. Также он справился с джазовым пением в моем спектакле, танцевал, что тоже он с легкостью прыгал на стол и говорил реплику. Причем я говорю: Хамит ага, если вам это сложно, может быть, не нужно, может, давайте отменим. Нет, нет, я должен это сделать. И он тренировался и с легкостью просто запрыгивал на стол, говорил реплику. И тут были аплодисменты. У него замечательная школа, и именно школа заключается в его подходе к работе. Каждую роль делает, как будто он никогда не выходил на сцену. И это самое ценное в артисте. Бірінші тип, менің ең бірінші поездкам Мәскеу болды, декада. Заключительный концертта мен Дор театрға Ишваровтың бейінім наградили орден менен знак почета. Екінші поездка Варшавада болған 5-й всемирный фестиваль молодежи и студентов. Зор впечатление қалдырды Вьетнам или Алардың ең ауыр сақтары ол уақытта соғыстан соң халық аз яланғаз дегендей, шуға қарамастан алар бізді шул тиклем елі қаршы алдылар. Пекте бұл Северный Вьетнам, ол Вьетнам, Южный Вьетнам, Северный Вьетнам екіге бөлінген ол уақытта. Біз Северный Вьетнам президенті Хо Чи Мин Ул үзенә, безнең коллективтың үзенә резиденцияға ешқына сақырып қаршы ала тұрған болды. И аның қолында һәр вакыт безне қаршы алған сағында, қолында һәр вакыт рус телендә язылган, Ленин дип язылган, Ленинның томдарын менә шулай итеп тотып каршы сыгып, бөтен делегацияны қаршы ала тұрған болды. Хо Чи Мин үзенең окружающийлер белән килеп төштеләр гостиницага. Килеп төштеләр дә бездә тиз генә красный уголокка йыйып алдылар. Бездә төшергән фотоларны алып килгән икән. Без йыелдык, шунда берәм-берәм күрһәтә башланы фотоларда. Шуны менән харай арыса. У тебя есть любовь ты? Он не будет ревновать дигән була хәзер. Икебез төшкәнбез бит инде. Шунан анда поддержать валдылар инде, анда Фая Гареева әйтә, нет, не будет ревновать, потому что мы вас все любим дигән булды. Үзенең автографы дядя дип русча яздыла, Хо Чи Мин дип инглиз телендә язды. Шулай итеп миңа подарить итте. Мин аны бик кадерле бер әйбер итеп хаклайм, әлегә тиклем. 60-нчы елда өйләнештек, Хамит менә. Өйләнештек тә икебез ике якка гастрольгә сыгып киттек. 53 ел бергә яшәйбез. Балаларыбыз минең әсәем караны, яй булса унда алып кайтып китә инек. Гастрольдән кайтып төшкәч, гастрольгә обратно барып алабыз балаларны.
Ең бәләкәй сакларында Хамит әйтмешләй, танымайда тора инеләр, оҙағыраҡ йөрөп ҡайтһаҡ. Бына минең тыуған ер был. Ҡарт Ҡаратау, йүгерек йөрөҙән. Тыуып үткән, һауын эскән ерем минең. Һине күрүҙән, күн-күк үләнеңә ятып, туйғанса бер килә илағым. Ҡая таштарыңа менеп, бер туйғансы килә йырлағым. Бына был тышаулы аттың һалдырып талып тышауын, һыбай ярып үткем килә ҡайындарҙың йәшел ҡоршауын. Ҡайтмайынса оҙаҡ йөрөгәнгә, ботаҡтары биткә һыҙырһын. Һыҙырһын да йәш япраҡта был донъяға яңынан тыуҙырһын. Сәнғәт юлын һайлағанға үкенмәйбеҙ. Беҙҙең яҙмышыбыҙ, беҙҙең тормошобоҙ ошо сәнғәт юлы, театр сәнғәте, сәхнә юлы булды.